Кадерле дуслар, көтеп алган Рамазан айы белән котлыйм сезне. Менә инде безнең бүген беренче ифтарыбыз штабта. Бу да елда безнең бик күп активистлар җыелды һәм менә бу җылы бездә штаб Татарда шулай ук ифтарны уздырырга булдык. Беренче ифтарыбызны активистлар үзләре оештырдылар. Алар һәрберсе программаны ойладылар һәм хәзрәтләрне чакырдылар. Без инде бу елны аларга бөтен инициативаны бирдек кулларына. Бу елны беренче ифтарыбызны безнең Ринат хәзрәт башлый. Ул инде һәр вакытта безнең штабта яшьләр өчен яхшы сүзләр сөйли, ифтарлар турында, Рамадан турында, Рамаданга ничек хәзерләнергә, ничек Рамаданны да ифтарларны тотырга, шулай итеп безгә яңа лекция укып алды. Бу 2024 елда бу ел гаиләгә багышланган һәм без дә бу елны ифтарларны гаиләгә багышлыйбыз. Бездә штабта бик күп гаиләләр урнашкан һәм алар корганнар монда гаиләләрен һәм алар да үзләре монда ифтарлар уздырачаклар. Шулай итеп, без гаилә елын да шулай итеп алып барырбыз. Бу елны безнең планнарда ифтарларны үзебездә дә уздырабыз һәм төрле площадкаларда. Әлбәттә инде ул безнең якында булган Московский муфтият, анда да без ифтар уздырачакбыз. Шулай ук Шатер Рамаданда без бик күп кишеләргә чакыру алдык һәм анда да без кунак итеп булачакбыз. Анда да күрешербез сезнең белән дуслар. Бу елны безнең штабыбызда шулай ук һәр көнне ифтарлар булачак, Алла берсә, һәм бу ифтарларда безнең бөтен яшьләр һәм Гиппократ клубыбыз, студентларыбыз һәм актив яшьләребез бу ифтарларны уздырачак. Алар үз инициативаны кулларына алып, үзләре ясыйлар бу ифтарларны. Бу безнең өчен бик яхшы, бик шат яңалыклар. Алар үзләре актив булачак бу ифтарларны уздыралар. Шуңа күрә сез дә актив булыгыз һәм безнең штабта шулай ук ифтарлармы, аннан яңа кичәләр уздыру буенча матбугат сезгә бирегез. Ифтарларыбыз кабул булсын һәм бөтен тоткан уразалар Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Бөтен булган ифтарларыбыз турында сез безнең каналлардан белә аласыз. Ул инде әлбәттә Telegram каналлары, безнең YouTube каналыбызда бөтен актив булган безнең видеороликларны карагыз, лайк куегыз һәм безнең өчен бу иң мөһиме. Рәхмәт.